Жир куйынына бөртөклү культуралар салынып, язгы кыр эшләре тамамлануга киләсе этап үсентеләрне зарарлы бөҗәкләрдән саклау өчен химик отауга да вакыт җитте. Районда күп кенә хуҗалыклар бу хезмәткә керештеләр дә инде 28 май көне Илеш МТС җәмгыятенең Теләкәй бүлекчәсе җирлегендә район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Набиев, идарә белгечләре, шулай ук барлык хуҗалыклар һәм крестьян-фермерлык хуҗалыклар җитәкчеләре катнашлыгында химик отау буенча семинар киңәшмә узды. Иң тәүдә сүз Илеш МТС җәмгыяте директоры Рәвис Зариповка бирелеп, ул химик отау җәмгыятендә ничек алып барыла, нинди техника белән нинди препаратлар кулланыла, эшчеләргә күпме хезмәт хакы түләнүе хакында сөйләде. Менә бу басу массив 739 гектарлы арпа басуы. Монда безнең Кларакс и 1 литр гуми кушып, менә әле вакытта химпропопын алып барабыз. Монда эшләй безнең агрегат, менә бу Рубин дигән. Бу агрегат безнең эшләйгә әлеге манипуляциядә инде рапста. Рапста беренче обработканы без эшләйбез противозлаковый гербицид белән, и аңа кушабыз инде инсектицид. Потому что присосветная бложка да бар, но она суыклардан кәмеде инде. И капустная моль еще берем. Шуннан соң икенче обработка керәчәк без рапска двудольныйга каршы. Анда кертәчәк без системный плюс контактный плюс прилипатель и жуст дигән шуларны кертәбез. Өченче обработка рапста планируется инде против рапсового светоеда. Анда кертәчәк без менә шушы үзебездә эритерешләр инде карбамидны 10% раствор итеп шуңа кушачакбыз. Опять шул системный белән контактный инсектицидны прилипатель и анда кушачакбыз уже бор. Ошаманы без керттек сульфат аммония рапска 150 кг исәбеннән баларга 100 кг якын булды. Зерновойларга дип әйтәсез. Башкортстан Республикасы буенча Россия авыл хуҗалыгы үзәге федераль дәүләт бюджет учреждениесенең Илеш районы буенча районара бүлек начальнигы Ирек Камалов та чыгыш ясап, хуҗалык рәисләренә киңәш тәкъдимнәрен җиткерде. 18 градустан иссе түгел чагында кертергә тырышырга кирәк инде. Теге исседә кертсәң, бу бит инде распылмында лупококлайн. Мыгын әйткәндә үсемлеккә тия, лупококла кояш нурыннан ожог бирә дә, тишә и менә янган эффект бирә инде. Азот исседә булса инде. Шуңа при ярких солнечных лучей не рекомендуют инде. Вечерние, утренние часы и в основном күбрәк итеп кертергә була яз көне, менә ниләрне подкормитергә бит инде. А зимойларны подкормитергә до 120 кг кертергә була. Но 120 кг яз көне керткәндә, теге температура низкий булганда, можно разбавлять, как бы вносить 150-200 литров воды белән. 120 кг инде. Одна треть була бит. Нидә уже мондый погода, жылы погода хотя бы минимум 2 тапкырга разбавлять мәсәк. Яндырачак булса инде. И ана шул әле мондый погода безне шул 10 кг дигән әйбер кастрстваны 10 литр кертү 10 кг азота или газга әйләндергәндә бит где-то 20-25 була, шуннан да арттырырга ярамый, тоже яндыру эффекты булырга может. Киңәшмәдә Туймазы шәһәреннән агрохимия җәмгыяте вәкиле Рөстәм Сәлимов үз продукциясын тәкъдим итте. Шулай ук узган елда Илмир Ихсановның крестьян-фермерлык хуҗалыгы аларның продукциясын кулланып, нинди нәтиҗәләргә ирешкән шул хакта сөйләде. Как бы прибавки получили, там контроль у нас где-то в среднем около 30 было, а вот в этих полях уже 500 гектарах, там уже по 38 было. Ну, после нашей обработки там летчики работали уже по инсектициду, по-моему. Они даже удивлялись, как так, говорит, вот это поле, говорит, намного зеленее и листья, говорит, намного шире, чем в контроле. Они сами как бы утверждали. Киңәшмә ахырында катнашучылар тәкъдим ителгән препаратлар белән якыннан танышты, тәҗрибә уртаклашты.
Безнең иҗади төркем шулай ук Агыйдел җәмгыятендә химик утау барышы белән якыннан танышып кайтты. Биредә 210 гектарлы бодай басуында эш алып барыла иде. Хезмәткәрләр МТЗ-82 тракторында Алмаз Талипов химик утау эшен башкарса, КамАЗда Вадим Музипов су белән тәэмин итә иде. Җәмгыятьнең баш агрономы Марат Әдхәмов планда каралган башкарасы эшләр белән таныштырды. Агыйдел хуҗалыгында бүгенге көнгә 3123 гектарда бертөкле культуралар чәчелде. Шуларның 1141 гектары бодай культурасы тәшкил итә. Арпа 801 гектарда, солы опталиткалар 861 гектарда. Әлегесе көндә химик утау башланды. Ул 2000 гектарда эшләнәчәк. Бүгенге көндә 400-450 гектар химик утау башкарылды. Алдагы көннәрдә дә химик утауларга кермәгән хуҗалыклар хезмәткә керешеп, куелган бурычларны уңышлы башкарып чыгар дигән теләктә калабыз.